Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле җәмәгать. Иншалла, сезнең белән бүген балалар тәрбияләү турында сөйләшербез. Иратларны гомумән тәрбияләү турында нинди юллар, нинди ысуллар бар икәне турында сөйләшербез. Һәм иң беренче чиратта безгә балаларны тәрбияләү турында уйлаганчы, безгә аңларга кирәк. Нинди тормышка без аларны әзерлибез? Менә хәзерге моментта дөньяда нинди халәт? Нинди менә шушы нинди дөньяга без аларны әзерлибез? Без шуны четерекләп аңларга тиеш, чөнки балаларны тәрбияләү ул теге тегесенә өйрәттем, бусына өйрәттем генә түгел. Төп максат балалар тәрбияләүдә безнең менә шушы дөньяга аларның әзерлеге, мөстәкыйль рәвештә алар шушы дөньяда үзләре үзләренең юлларын табып куелган максатларына ирешү. Шуларга өйрәтү бит, әйме? Һәм безгә аңларга кирәк, менә бу дөнья хәзер нинди халәттә, нинди кыенлыклар очрарга мөмкин балалар каршында, аларның юлында нинди авырлыклар очрарга мөмкин, һәм шушы авырлыкларга әзерлек һәм шушы дөньяның халәтен аңлатып, аларга шушы дөньяда үзләренең максатларын табырга булышу. Хәзер мин сезгә шушы дөньядагы тәгълимат турында кайбер статистик саннарны әйтәчәкмен. Бәлкем алар инде әзрәк искергәндер. Ну, гомумән әйткәндә, кайбер мәсьәләләрне сезгә ачыклап күрсәтәчәкләр. Бүгенге көндә 54% балалар әтисез үсә. 54% ярты гаилә, менә барлыкка килгән ярты гаилә 54% әти-әнисез үсә. Әле статистика бар. Беренче 3 ел эчендә 70% гаиләләр таркала. Менә яңа гаилә барлыкка килде, 3 ел эчендә бик зур шундый мөмкинлек бар аларның таркалуына. Гадәттә ул беренче бала барлыкка килгәннән соң шулай килеп чыга. Һәм бик күп балалар әтисез үсә, балалар әниләре белән кала. Бу иратларны тәрбияләүдә ират кешене кем иратлыкка өйрәтә? Ират булырга кем өйрәтә? Әти кеше өйрәтә бит. Менә шундый хәл. Безгә моны аңларга кирәк. Шуннан тагын бер мәгълүмат. 65%, 65% 25 яшьтән олы булган балалар әти-әниләре белән яши. Менә бу 65% уйлап карагыз, ул яртысыннан артык балалар дөньяга үзләре үз адымнары белән атлап чыгып китә алмыйлар, атлар әти-әнисе белән кала. Тәрбияләүнең төп максаты бит инде безнең шул алар үзләре яшәсеннәр дип, әйеме? Үзләренең йортларын корсыннар, үзләре үзләре бер гаилә булып торсыннар дип тырышабыз. Ну, күпчелек очракта менә 65% ул бик зур саннар җәмәгать. Шуннан бары тик уйлап карагыз, бары тик 17%, 17 17% олы кешеләр, менә безнең 30-40 яшьтәге кешеләр кечкенә вакытта минем әтием белән отношенияләр яхшы булды дип әйтә. Бары тик 17% кеше генә мин кечкенә булганда, балачакта мин әтием белән яхшы мөгамәләттә идем, мин аның белән дустым кебек сөйләшә ала идем дип әйтәләр. Бу нәрсәне аңлата, җәмәгать? Без кечкенәдән менә әти кешеләр, ир-атлар үзләренең балаларын карап, тәрбияләп, алар баласы белән сөйләшеп яшәмиләр. Сөйләшү юк, аралашу юк, контакт юк бала белән димәк. Ул бит теге юклыктан барлыкка килми. Шуннан гомумән караганда, менә ир-атларны тәрбияләүдә тагын бер шундый четерекле мәсьәлә 95% 95% укытучылар, наставниклар балаларга менә шундый тормышны аңлау өчен теге икенче әти-әниләр дип әйтик, әйме? Хатын-кызлар. Ир-атларның менә тормышында 95% укытучы, дөньяга әзерләүче кеше хатын-кызлар. Монда бик күп төрле мәсьәләләрне күтәрергә була, әйме, бу статистик мәгълүматлардан алып караганда. Әмма ләкин менә бу бүгенге көн халәт. Иртәгә шулай ук булачак, чөнки без кичә шушы халәтне үзгәртер өчен бер нәрсә дә эшләмәдек. Зур шундый культурный күләмдә, әйме? Республиканда без бер шундый дәүләт күләмендә зур үзгәрешләр булмады, иртәгә шундый ук дөнья булачак. Безнең балаларыбыз өйләнешәчәкләр, аларның өчтән икесе аерылачаклар. Кемдер, кемнеңдер менә безнең балаларыбызның, безнең оныкларыбыз дип әйтергә кирәк, әмма күпчелек очракта алар әти-әнисе белән яшәячәкләр. Кемдер баласы туачак, ул әти-әни белән, әни әтисез үсәчәк. Бу нык теге шундый куркыныч халәт, җәмәгать. Без теге э, үзебез шушы тормышны әзерлибез. Безне шулай иттереп әзерләделәр һәм без дальше шулай ук дәвам итәргә мөмкинбез. Шушы тормышны халәт үзгәрмәячәк, әгәр дә без менә шушы дөньяның халәтен аңламыйча, шушы проблемаларны аңламыйча, шушы проблемаларга бүтәнчә э, решениелар эзләмичә, әйме? Юллар, ысуллар эзләмичә, үзгәртмичә шушы халәтне, бу хәл үзгәрмәячәк. Кыен, кыен, кыеная, кыеная барачаклар. Миңа әти-әниләр килә. Шул менә кайбер шундый сөйләшүләрдән кайбер примерлар китерә алам. Минем улым ди 14-15 яшьлек малай инде ул, әйме? Менә бер-ике ай элек намаз укый иде диде. Намаз укый иде, без күчендек, мөселман мәктәбенә йөри иде, әлхәмдулилләһ, намаз укый иде, тәһарәт алып бөтенесен эшли иде. Тыныч яши идек, әлхәмдулилләһ. Мәктәп үзгәрде, ике ай вакыт узмады, анда яңа дуслар, яңа среда. Все, малай намазын калдырды. Әмма ике ай эчендә намаздан шушы халәткә төшү ул ничек иттереп кешенең шушы эшен, эчке тормышын әйләндереп чыгарырга кирәк. Ничек иттереп аның менә шушы тормышка карашын үзгәртергә кирәк. Бу бит безнең теге без шушы дөньяда яшибез, җәмәгать. Безнең балаларыбыз шушындый культурный слойда, анда төрле кешеләр бар. Ничек иттереп без аларны шушы дөньяга әзерләргә тиеш? Карагыз, бу бик четерекле мәсьәлә, бу бик очень шундый мөһим мәсьәлә. Моңа өстән-өстән генә карау ярамый. Һәм беренче чиратта мин инде үзем акцент бирәм ир балаларны тәрбияләү турында. Чөнки ирләр алар үз куллары белән шушы тормышта үзгәреш ясаучы. Үз куллары белән шушы дөньяны үзгәртүче. Хатын-кыз өйдә, без аларны, кызларны өйдә әни кеше булырга әзерләргә тиешбез. Бүгенге халәт, бүгенге көндә карасак, бик әз шундый каналлар, передачалар кайсыларында әни образы бар. Әни образы шулай матур иттереп күрсәтелә. Күпчелек очракта хатын-кызлар бүген эшли, бизнес-вумен анда матур иттереп бизәнә, нитә, ниндидер шундый непонятный образ. Ул теге әни образы юк. Әнилеккә әзерләмиләр яшьләрне. Әнилеккә әзерләмиләр менә шушы яңа шундый туган балаларын дип әйтергә кирәк. Бүген безнең шушы дөньяга карашыбыз, бу дөньяда безнең уже теге рельсларга куелган кебек. Без беләбез, кеше тормышта яхшы иттереп уңышка ирешсен өчен аңа яхшы иттереп укырга кирәк, университетка керергә кирәк, бизнес ачарга кирәк, күп иттереп акча эшләргә кирәк, машинасын алырга кирәк, квартирасын булдырырга кирәк, аннары гына ул шушы тормышта ниндидер бер уңышка ирешкән кебек. Шуңа күрә безнең балаларыбыз э, традицион теге кул белән эшли торган эшләрне эшләргә теләмиләр. Алар ялкау булып өйрәнә. Әти-әниләр үзләре балаларын менә шушы кул белән эшләүдән тыялар. Бу кирәк түгел, син моның белән акча эшли алмыйсың. Сиңа э, югары белем алырга кирәк, юрист булырга кирәк. Анда шундый престижный акча китерә торган эшләргә кертмәкче булалар. Ә теге кул белән эшли торган балалар, алар теге ниндидер второй сорт кебек как будто. Безнең балаларга сайлау мөмкинчелеге юк. Күпчелек очракта әти-әни кеше әйтә, дөньяда уңышка ирешәсең килә икән, укырга керәсең, монда укыйсың, мондый эшкә барасың. Ул менә мәктәптән чыгышка, мәктәпне бетерешкә, все, аңа уже аның тормышында шундый зур шундый сайлау тора. И шушы сайлауда, шушы сайлавында мин просто алар белән сөйләшәм, алар миңа сөйлиләр, әйме шушы ниләрен. Әти-әни ди өскә менә зур бер тау өеп куйган кебек. Үзләренең нәрсә теләгәннәрен аңларга да өлгермиләр алар. Ничек иттереп алар 16 яшьтә, 17 яшьтә шушы әйберләрне уйлап, үзләренә зур юлга адым атларга тиешләр. Сайлау мөмкинчелеге күпчелек очракта юк та. Әти-әни әйтә, менә шунда и все. Без үзебез шушы халәтне әзерлибез. Үзебез шушы дөньяны үз кулларыбыз белән менә шушындый халәткә җиткердек, җәмәгать. Безгә Әзрәк безнең балаларыбыз белән күбрәк аралашып, алардан күбрәк сорарга кирәк. Һәм менә теге успешный успех дигән э, уй-фикерләребезне, бөтен теге акча, анда шундый дөньяга карашыбызны, әйме, әзрәк үзгәртеп, балаларга шушы тормышның асылын аңлатырга кирәк. Үз кулларыбыз белән эшләп, гаиләне корып, менә ниндидер күңел белән яши торган акчага бирелеп түгел, ә менә күңел белән күңелдән аңлап, чын йөрәгебез белән шушы тормышны яшәп, файдалы булып, тормышны менә яшәп уздыру. Әни теге э, акча артыннан куып кына түгел, нәрсәдер артыннан куып кына түгел. Яхшы кеше булып, күңелебезне аңлап, йөрәгебез белән яшәү рәвеше турында без балалар белән сөйләшергә тиеш. Менә нәтиҗәдә нәрсә аңларга кирәк җәмәгать безгә? Безгә шушы дөньяның халәтен аңлап, шушы дөньяның менә шушы халәтенә безгә балаларны әзерләргә кирәк. Дөньяның халәтен аңладык һәм икенче әйбер нәрсәгә без өйрәтәбез? Мөстәкыйльлеккә өйрәтәбез. Мөстәкыйль булу. Үзе кеше үзе э, үзеннән әйме әйткәнне генә эшли торган түгел. Менә әти-әнием әйтте, гел гел балага әйткәнне эшләргә өйрәтәбез икән без. Ул без әйткәнне генә эшләүче шундый робот булырга мөмкин, әйме? Ул үзе аңлап, үзенең нинди теләге икәнен аңламый. Ул йөрәге белән сайларга өйрәнми. Ул кешегә нәрсә кирәк, шуны сайларга өйрәнә. Ә мөстәкыйльлек ул бит менә мөстәкыйль, мин үзем. Үзем сайлап, үзем эшләдем. Ул самостоятельность, самость. Менә мин шундый корень белән э, аны беренче чиратта бәйлим. Самость, сам. Үзе. Кеше әйткәндә генә түгел. Һәм менә шушы әйткәненә ул үзе теге җаваплы да булырга тиеш. Үзе сайлаганына үзе җаваплы була белергә тиеш. Мөстәкыйльлек. Һәм менә шушы мөстәкыйльлек дигәч, баланы үзенә үзенә үзен генә калдыру кебек кайбер кешеләр шулай иттереп аңлый. Самостоятельный булсын, үзе өйрәнсен, үзе хаталар ясасын. Без балаларны теге бөтен яктан саклап куясы килә. Бөтен яктан аларга әзерләп куясы килә. Мондый хата ясама, бусын эшләмә, тегесен эшләмә. Балалар вот прям робот булырга тиеш как будто. Юк. Алай тиеш түгел. Ул үзенең тәҗрибәсен алырга тиеш. Бала кеше беренче чиратта үз тәҗрибәсен алып үзе өйрәнергә тиеш. Менә шушылай, ул әгәр дә үзенең тәҗрибәсен алмый икән, ул теге квадратный коробкага, шакмаклы коробкага тыгып куйган әйбер кебек була. Карбыз кебек була. Ул үзе ничек теге созревать итә алмый, пешеп бетә алмый. Пешеп бетә алмый. Һәм Менә без аннары нәрсә алабыз? Шул 14-15 яшькә җиткән кеше үзенең фикере юк, үзе нишләргә белми, әйткәнне генә эшли, әле теге әнисенең ниенә бәйләнгән кеше кебек була. Ул ялгышырга тиеш, ул хаталар эшләргә тиеш, ул э, җәрәхәтләр алырга тиеш. Ир-ат кешегә тем более кирәк. Ул эшләп, үзенең кулларын кисеп, аякларын теге канга батырып Ул менә шушы тәҗрибәсен алып үзе өйрәнергә тиеш беренче чиратта. Һәм әти-әнинең, әти-әнигә бит инде ошамый, ничек инде ул хәзер ялгыша, ничек инде ул хәзер аннан кешеләр көлергә мөмкин, тегесе бусы дип әтиләр, әниләр борчыла инде. Күңелдә шундый тревога туа, әйме? Менә аңларга кирәк, балаларга бездән мондый әзер юллар кирәк түгел. Безгә балаларыбыз янында якын булырга кирәк. Рядом. Алар янында булырга кирәк. Но шуның белән бергә, шуның белән бергә аларга менә шу үз юлларын табу, үз тәҗрибәләрен алу мөмкинлеге тудырырга кирәк. Менә шулай иттереп мөстәкыйльлек формалаша кешеләрдә. Гел баланы менә шакмакка куеп теге орышып торып баланы тәрбияләп булмый. Ул ул өйрәнә сезгә алдаларга, ул өйләнә, өйрәнә сезгә сез әйт теләгәнне, сез көткәнне әйтергә, эшләргә. Әмма дә ләкин ул үзе мөстәкыйльлеккә өйрәнми. Ул үзен нинди кеше мин, нәрсә мин телим, нәрсә миңа ошый, нәрсә миңа ошамый икәнен ул аңламый. Ул ахырдан аннары нинди тормыш яшисем килә минем дигән аның максаты да булмый. Ул белә, менә акча эшләр өчен эшләргә кирәк, эшләр өчен диплом кирәк. Менә шулай иттереп ул теге аның узкий шундый рамкалары, шундый тар рамкалары акылында барлыкка килә. Балаларга мөстәкыйльлек формалашсын өчен аларга киң шундый э, пространство кирәк. Һәм алар шушы пространствода без яннарыбызда булган, яннарында булганда үзләренең тәҗрибәләрен алу мөмкинчелеге кирәк тырышырга. Менә шулай иттереп кыскача гына әйтеп үтәсе килгән иде сезгә, җәмәгать. И ахырда нәрсә әйтәсе килә? Менә бу тәрбия дигән мәсьәләгә, әйме, балаларны тәрбияләү, аларны тормышка әзерләү бу бик җитди мәсьәлә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, менә әти кеше балага иң кыйммәт, иң шундый ценный, важный әйбер нәрсә бирә ала, ул өйдә түгел, квартирада түгел, дөньяда анда ничектер э, кешеләр белән таныштырып кешегә чыгару да түгел. Тәрбия, холыкны тәрбияләү. Холыкны тәрбияләү беренче чиратта йөрәк белән бәйлелектә, җәмәгать. Әгәр дә бала шу үз йөрәге белән кешенең кайгысын тоя белә икән, кешенең кеше белән бергә аның шатлыгын бүлешә белә икән, димәк, ул үзенең йөрәге белән элемтәдә, кешеләрне тоя белә ул. Менә шунлыктан йомшак йөрәк дигән әйбер барлыкка килә. Тормышта теге туры юллардан гына йөреп булмый. Тормышта кыен очраклар да була, авыр очраклар да була, авырулар да була. Ярдәм итә белү, йөрәк белән яшәү, менә без балаларга шуны өйрәтергә тиеш. Шушы дөньяда хәзер ярдәм кулы суза белү, йомшак иттереп карау, менә шундый йомшаклылык җитми дөньяда хәзер. Шушы йомшаклылыкка без өйрәтергә тиеш балаларыбызны, тәрбияләргә тиеш матур холык белән яшәргә, матур иттереп яшәргә, йөрәк белән яшәргә җәмәгать. Аның өчен менә дөньяның халәте шундый. Җәмәгать, бу дөнья, бу тормыш, бу яшәү безнең бу бер гомеребез, бу уен түгел, җәмәгать. Моңа четерекләп, ныклап әзерләнергә кирәк. Без икенче тапкыр яши алмаячакбыз бу тормышны. Безнең бары тик бер мөмкинлек бар, бер мөмкинлек бар. Шушы мөмкинлекне без бөтен кеше яшәгән кебек теге бер юлдан гына бармыйбыз. Һәр кешенең үз юллары, шушы юлларыбызда без яхшы кеше булып кала белергә тиеш. Балаларыбыз барыбер алар үзләренең ризыкларын алачаклар. Үз юлларыннан алар өйрәнәчәкләр, әйме? Менә без яшьлектән, кечкенәлектән аларны йөрәк белән элемтәдә булып, матур холыкта тәрбияләргә тырышырга тиеш. Менә җәмәгать, әйтәсе килгән сүз шушы. Аллаһ Тәгалә безгә һәрберләребезгә өстебезгә әманәт итеп бирелгән балаларыбызны матур иттереп, яхшы, көләч, ямьле, нурлы йөзле иттереп тәрбияләргә Аллаһ Тәгалә һәрберләребезгә насыйп әйләсен, җиңеллекләр, сабырлыклар бирсен, чөнки бик җайлы эш түгел. Һәм инде киләчәктә олыгайгач, шушы тырышып, көч түгеп эшләгән эшләребезне, түземлекләребезне Аллаһ Тәгалә аларның рәхмәтеннән, аларның безгә карата булган ярдәменнән күреп, шатланып, шушы дөньяның үзгәрешләрен күрергә, шушы дөньяның матур, яхшы якка үзгәрешенә, нурлануына шәһит булырга насыйп әйләсен. Күрергә шушы дөньяларны безгә насыйп әйләсен. Безнең кулда җәмәгать, без шушы балаларны тәрбияләп, шушы дөньяны үзгәртүче яңа поколениене тәрбиялибез җәмәгать. Безгә шуны аңларга кирәк һәм шушы максатыбызга четерекләп, тырышып, ныклап тотынып эшләргә кирәк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.